4 ноябрь Халыклар бердәмлеге көне. Әлеге көн Россия дәүләтендә гомер кичерүче 190ннан артык милләт вәкилләренең уртак бәйрәме. Бу көн илебез тарихына хөрмәт белдерү һәм аның данлыклы традицияләрен дәвам иттерүнең бер күркәм билгесе. Үзем погран войскада служиттем. Заставада инде ул иң күп дигәндә 30-50 кеше солдат яшәде. Шуның арасында безнең бар иде татарлар, бар иде башкортлар, бар иде чуашлар, марилар, мордвин, бар иде хохоллар, дибез инде украинцлар бар иде белоруслар, и безнең заставада берәр единица тоталар иде Молдованны. Единый кулак булып яшәдек. Бөтенебез бер семья булып яшәдек. И мин бүгенге көндә шуны телим, бу единство дигәнне агыным işte булсын иде. Яшәсен иде. И теге русчалар совет штабына проситала дальше. Безнең районыбыз төрле милләт вәкилләренә бай һәм безне бердәмлек бизи. Әлеге истәлекле көнне дә көр күңел киләчәккә ышаныч белән каршылый. Электән безнең әби-бабаларыбыз бердәм булганнар. Бер гаилә булып яшәгәннәр. Бу инде безнең халкыбызның күркәм бер сыйфаты. Бергә булганга күрә илебезнең халыклары төрле тарихи афәтләрне җиңеп чыкканнар. Бүгенге тормышта туган кыенлыкларны да без бердәм булсак, һичшиксез җиңеп чыга алачакбыз. Шуңа күрә бу бәйрәмнең әһәмияте бик зур, мәгънәсе тирән һәм ул киләчәк тормыш эчендә бер маяк булып тора. Они с малых лет учатся сплочению всех народов. Безнең балалар бакчасында төрле милләт вәкилләре балалар тәрбияләнә. Алар кичкенәдән үк дус тату яшәргә өйрәнеп үсәләр. Балаларга халкыбызның үткәнен, гореф-гадәтләрен күз аллау өчен без төрле күргәзмәләр оештырабыз. Кукмарада руслар һәм татарлар, мари һәм чувашлар, мордва һәм удмуртлар милләт диннәренә карамыйча үзара бик тату дус бер-берсен хөрмәтләп яшиләр. Этот праздник надо отмечать. Балаларыбыз безнең әби-бабайлардан калган традицияләрне, бәйрәм юлларны, мәдәниятебезне онытмас өчен, үзара дус тату яшәргә кирәклеген аңласыннар өчен бу бәйрәмне үткәрергә кирәк. Бердәмлек төшенчәсе туплану, берләшү мәгънәсенә ия. Халкыбызга элек-электән хас сыйфат бу. Россия выходила победителем в мировых войнах. Россия бөтен дөнья сугышларында бердәмлек хисабына җиңүче булып, ватаныбызны чит ил басарлардан азат иткән. Нәкъ менә бердәмлек, татулык күп кенә авырлыкларны җиңеп чыгарга, дошманнарга каршы торырга ярдәм иткән, илебезнең тынычлыгына, мөстәкыйльлегенә китергән. Халыклар бердәмлеге көне үзенең асыл мәгънәсен югалтмыйча саклансын иде. Бәйрәм мәҗлесләре төрле милләтләрнең мәдәниятен яктыртып, халыкларның җан җылысын берләштерсә иде. Бәйрәм белән дуслар. Адилә Шакирова, Руслан Мөбаракшин, Марат Сабирҗанов, Татарстан яңалыклары.